Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга таба койбер темалар турында кыскача. Аларга тагын бер вышка кирәкми. Ярчалының 51-нче комплексында яшәүчеләр чиратагы кәрәзле элемтә баганасын урнаштыруга каршы. Россия Дәүләт Думасы депутаты чиратагы гуманитар ярдәм партиясын тапшырды. Бу юлы сугышчыларга нәрсәләр әзерләгәннәр? Аларга тагын бер вышка кирәкми. Ярчалының 51-нче комплексында яшәүчеләр чиратагы кәрәзле элемтә баганасын урнаштыруга каршы чыгалар. Чаллы халкы сүзләренчә, алардан ерак түгел берничә станция бар инде. Элемтә белән проблемалар юк. Бүген активистлар белән башкарма комитет, Автозавод районы администрациясе һәм оешма вәкилләре очрашты. Толырак хәбәрчебез материалында. Вы поймите, вы нас тоже. Не убеждайте, мы родители, вы нас бабушки. У нас учатся здесь дети. Мы не можем нарушать права. А вы на каком основании вообще выставили эту землю под сотовую связь на аукцион? 51-нче комплекста яшәүчеләр үз йортлары янында чиратагы кәрәзле элемтә вышкасын урнаштыруларын ишетергә дә теләмиләр. Нашему дому 42 года. Все это время мы добивались, чтобы нам здесь сделали тротуар. И нам отказывали на основании того, что здесь близко грунтовые воды, что здесь проходят какие-то газопровод, водопровод. В общем, нам отказывали. А вышку, получается, вот здесь теперь ставят. Многотонная вышка. Шулай ук активистлар аларның территориясында инде 3 станция бар дип белдерде. Алар я вышканы бөтенләй урнаштырмаска, я аны башка урынга күчерү вариантын карарга сорадылар. Менә безнең яшәгән җиргә 51-нче комплекска вышка куярга булдылар. Безнең рөхсәттән башка җирләрдән бернинди киңәш сорамадылар. Балалар бакчасыннан 3 метрга ераклыкта забордан, мәктәптән якын гына яши торган йортлардан ерак түгел. Менә бөтенесе дә безнең мондый вышкалар безнең комплекста бер грамда кирәге дә юк. Халык белән очрашуга башкарма комитет, Автозавод районы администрациясе һәм МИГ җаваплылыгы шикле җәмгыять вәкилләре килде. Соңгысының сүзләренә караганда, вышканы урнаштыру өчен район очраклы сайланмаган, монда кәрәзле элемтә белән проблемалар бар. Выбрали это место. То есть для того, чтобы иметь возможность вам предоставлять как жителям услуги сотовой связи с повышенным качеством. Вот, вы видите здесь школу, вы видите детский садик, жилые дома и так далее. Мы это тоже все видели. Вот, есть определенные нормы, в том числе санитарные, которыми действительно регламентируется установка объектов сотовой связи. Вот, в соответствии с ними установка допускается, если будет получено положительное заключение Роспотребнадзора. Шулай ук ул вышка бернинди тискәре йогынты ясамаячак дип өстәде, әмма активистларның фикере башкача. Напишем обращение в прокуратуру, потому что мы тоже считаем, что это незаконная установка, так как от забора, от вышки 3 метра. Также тут идут силовые кабеля на нее. Это говорит о том, что будет большое потребление электроэнергии, то есть будут установлены мощные передатчики, и, как мы все знаем, каждый передатчик излучает радиоволну. Ягъни балалар йөри торган верандалар янында зур нурланыш булачак дип йомгаклады Сергей Изотов. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ике бәйрәмне берләштереп алгы сызыкта уздырды. Россия Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина чираттагы гуманитар ярдәм партиясын шефлыкка алынган частьләргә, шулай ук хәрби клиник госпитальгә тапшырды һәм үзенең туган көнен сугышчылар белән бергә алгы сызыкта билгеләп үтте. Гуманитар йөкне тапшыру тантанасы Ростов өлкәсендә узды. Бу юлы сугышчыларга нәрсәләр китерелгәннәрен алдагы минутларда сөйләрбез. Я обещала вам, что в скором будущем мы опять приедем к вам со всем необходимым. Мы свое слово сдержали, мы сегодня здесь. Бу Альфия Кагогинның махсус хәрби операция узыру зонасында беренче һәм соңгы сәфәре түгел. Бу юлы ул 86 тоннадан артык авырлыктагы 32 миллион сумга якын гуманитар йөк тапшырган. Привезли все, что нужно бойцам. Квадрокоптеры, электродронов, металл, колеса, запчасти, противотепловизионные халаты, одеяла, медикаменты. Һәм бу әле хәрбиләр өчен әзерләнгән бүләкләр һәм сюрпризларның барысы да түгел. Среди получателей нашего братского привета и гуманитарного груза Херсонская комендатура и военный клинический госпиталь Министерства обороны. Военному госпиталю дарим большой комфортабельный
автобус, о комендатуре Херсона, автомобиль УАЗ, лекарства, то, что они попросили. Шулай ук сугышчыларга Татарстаннан сәлем һәм республика рәисе Рөстәм Миңнехановтан котлаулар тапшырылды. Отдельно я хотела бы передать вам горячий привет от наших мастериц серебряного возраста, от ваших бабушек и от ваших матерей. Они с большой любовью, своими руками шили вам противотепловизионные халаты, одеяла, теплую одежду. Я верю, что тепло их рук дойдет до каждого бойца. Они верят в вас, верят в скорейшую победу и ждут вас живыми и здоровыми дома, как и все мы. Ростов өлкәсендә узган гуманитар йөкне тапшыруда КАМАЗның генераль директоры Сергей Кагогин да катнашты. Все, что вам необходимо, мы будем по-прежнему поставлять, помогать. Вот. Главное, как говорится, воюйте, добивайтесь победы. И понимайте, что наша большая компания будет вам всегда и во всем вас поддерживать. Үзенең туган көнен Россия Дәүләт Думасы депутаты хәрби хезмәткәрләр белән бергә үткәрде. Рәхмәт йөзеннән сугышчылар аңа бүләк тә әзерләгән. От себя лично хотим поздравить вас, пожелать всего самого наилучшего. Мы знаем тот вклад, который вы вносите в победу. И от командования 2-й армии хотим вас поздравить и наградить медалью за вклад в победу. Махсус хәрби операция башланганнан бирле Халык фронты Татарстан эшмәкәрләре белән бергә Россия Дәүләт Думасы депутаты СВО зонасына, Луганск һәм Донецк халык республикаларына, Херсон, Запорожье, Курск һәм Белгород өлкәләренә 22 гуманитар миссия оештырды. Лилия Гатина, яңалыклар. Икеләтә бәйрәм бөек ватан сугышы ветераны ватанны саклаучылар көнен һәм үзенең юбилеен билгеләп үтте. Аңа 100 яшь тулды. Истәлекле көн белән Мөхтәсим Фарукшина, шәһәр мэры Наил Мәгъдиев һәм шәһәр советы депутаты Алексей Горшков шулай ук безнең төшерү төркемендә котлады. Спасибо. Здравствуйте. Это сын. Бер гасырлык гомер кичерүче шәһәрдәшебез сугышның нәрсә икәнен яхшы белә. 17 яшендә сугышка китә, Прибалтиканы азат итүдә катнаша, шулай ук Сталинград өчен барган сугышларда катнаша. Аның рух ныклылыгы, көчле булуы һәм туган иленә булган мәхәббәте күпләр өчен үрнәк булып тора. Сугыштан соң Мөхтәсим Фарукшин гомерен шахтерлар хезмәтенә багышлый. Аның бригадасы Кемерово өлкәсендә иң яхшылары була. Я благодарна судьбе, что вот я 2 года почти с ним, потому что я столько много не слышала, не знала, а поскольку он не видит, у меня очень много вопросов было. Но когда мы подрастали, мы про войну как-то и не спрашивали, и вообще как-то мимо нас это все прошло. А сейчас я столько узнаю. Февраль башында ул Россия президенты исеменнән җиңүнең 80 еллык юбилей медале белән бүләкләнә. Шулай ук Мөхтәсим Фарукшинга Чаллының мактаулы гражданины исеме бирелә. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев исә ветеранда кунакта булды. Аны 100 яшьлек юбилее белән котлады. Представляете, 100 лет? Да, на шахте чувствуется. Да, почетный шахтер СССР. 100 яшендә дә ул рухи яктанны һәм көчле яңалыклар белән кызыксынып тора. Ветеран шәһәрдә, республика һәм дөньяда барган вакыйгалардан һәрвакыт хәбәрдар. Истәлекле көндә Мөхтәсим Фарукшинның гаиләсе әтиләрен, бабаларын, карт бабаларын котлау өчен Россиянең барлык почмакларыннан җыелды. Лилия Гатина, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Отдых на Каме в любое время года, на природе, с полным комфортом. Уютные домики со всеми удобствами. Это глэмпинг, это Ижминводы. Татарстан, Менделеевский район, село Ижовка, санаторий Шифаласу, Ижминводы. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 28 февраля с 14:30 до 17:00 часов по адресу Набережные Челны, улица Мусы Джалиля, 45, и 1 марта с 9 до 13 часов по адресу Набережные Челны, улица Ахмедшина, 115.